Исәнмесез, минем исемем Гөлнар Сәфәрова, сез мин тапшыруын карыйсыз. Без һәр атна сезне яңа геройлар белән таныштыра киләбез. Бу атна герое хатын-кыз. Аның исеме Ралия. Ул кияүдә, бала үстерә. Бер яктан карасаң, барда яхшы кебек. Тик соңгы вакытта Ралия үз-үзенә ышанычын югалткан. Көзгегә дә күтәрелеп карыйсы килми башлаган аның. Иренең чәчләреңне җыеп куй инде дигән сүзе соңгы тамчы булып, ул безгә хат язарга булган. Калганын Ралия үзе сөйләп бетерер. Әйдәгез, танышабыз. Усманова Ралия Назыев кызы 1991 елның 24 апрелендә Башкортстан Республикасы Мишке районы Зур-Шоды авылында туган. Башкортстан гуманитар университетының филология факультетын тәмамлаган. Соңрак Тизбиның юриспруденция факультетында белем алган. Ралия суд приставы булып эшли, ләкин хәзерге вакытта декрет ялында. Гаилә хәле кияүдә. Ире Руслан белән 2 яшь ярымлык кызлары Риананы үстерәләр. Начар гадәте тиз кызып китүчән, дурфара. Кыз үзе ачык, киң күңелле. Ралия укырга, бәйләргә, тәмле ризыклар пешерергә ярата. Ралия, мен синең турында хат укып чыктым. Сен дә әйткәнсең кичкенәдән без әти, әни янында малайлар урынына үстек, утынын да чаптык дигәнсең, тегендә дә чаптык, монда да чаптык. Студент вакытыңда анда кроссовкалар киеп йөргәнеңне язгансың. Зур итеп хат язган һәм дөрес эшләгән, чөнки безгә кешенең тарихы, аның язмышы кызык, нәрсә эшләгән, ничек булган, ничек килгән ул монда, әйме? Кияүгә чыккансың, барда яхшы, барда әйбәт, һәм шундый көчле кыз, аның хатны укыйм, шундый көчле кыз бер вакыт сынган һәм язган. Хәзер минем назлы да буласым килә, матур да буласым килә, тик үземне үзгәртергә көчем юк дигәнсең. Кая китте? Менә мин бөтен нәрсәне булдырам һәм мин бөтен нәрсәне эшлим дигән Ралия. Нәрсә булды? Нәрсә белән бәйле бу менә бу сынган момент? 14 елның январь азагы булгандыр, әтине операциягә алып киттеләр. Ул плановый операция иде, бернинди куркынычы да юк, просто анда опухоль, рак таптылар әтиде, һәм инде Уфага республиканский больницага алып киттеләр. Анда операция эшләтеше, ләкин операция бик удачно үтмәде. Бер ай эчендә аңа 4 операция эшләгән булганнар. Һәм инде шул вакытны 1-2 атнадан соң әтине больницага салгач, мин үзем бик каты травма алдым, җыгылдым. Аякның ступнясын раздробленный кость, сүйек полностью миңа анда ниләр, штырлар куйдырыла, перелом позвонка булган с смещением. Һәм инде мин 2 ай больниста яттым, операциялар эшләделәр миңа утырырга ярамый, тик бер сыңар аякка гына 2 костельдә туп-тур иттереп аякка басып, һәм шул иттереп бөгелмичә, сыгылмыйча туп-тур иттереп нигә ятырга иде постельга. Бик каты ябыктым. Мин 40 ничә килога калганмындыр. Мин ябыгы яхшырак тазарга караганда, чөнки тазарыны бит анасын күтәрергә дә. Мин аңа тиклем таза иде, мин где-то 74 килога тиклем тазарган булганмындыр. Менә бу нидән соң мин бик каты ябыктым, бик каты стресс кичердем һәм инде шунда мине ничектер көннәр буена үзем генә ятадыр. Минем кырда гына кеше утыра алмый бит инде һәр вакытта. Күршеләр кирип шунда чыгадыр. Әтиләр, әниләр больниста, әтине карыйлар. Мин үзем генә төннәр 2-3 көн үзем генә дә булганым бар, күршеләр кирип генә чыгып ятканда. Һәм инде шунда минем уйларга да күп вакыт булган инде. Шүнкелеккә ничек мин елапларда ятадыр инде кеше күрмәгәндә, кеше кергәндә мин елмаям, көләм, шаярам, чөнки туганнар килсә дә, алар минем өчен кайгырмасыннар дип. Мин инде үземне, мин аякка баса алмасмындыр инде, мин шундый гарип булып калырмындыр инде дигән уйларда килде инде ул вакыт. Юнны Аллага шөкер, Ходай бит сине бастырган, әйме? Ходай бастырган, гаиләле иткән, ирле иткән. Ә бу нәрсә дигән сүз? Менә хәзер син бит борчыласың, нәрсәдер дөрес якка бармый булган, нәрсәдер дөрес түгел бугай дип. Чагыштырыр өчен Ралия. Чагыштыр, менә Аллага шөкер, син исән сау, син ятмыйсың, әйме? Син йөрисең, синең балаң исән сау. Һәм бу бит иң зур бәхет. Иң зур бәхет. Без өйләнгәч тә иремнең әти-әнисе белән яшәдек, һәм инде анда аның туганы да яшидер. Һәм инде мин ничектер аларга күбрәк үземнең буш вакытларымны аларга багышладым. Чөнки килен дә буларак без инде тәрбияләнгәнбез шундыйрак, менә кешене хөрмәт итергә, тик утырмаска гел эшләп өйрәнгәч, шуңа инде үземә мин ничектер үземне онытып та җибәргәнмендер инде, һәм инде бала да булгач, аны да карарга кирәк. Шул дөнья кызыгысында кайнап,
үземе ничектер кул селтеп, ярар инде хамин кияүдә, балам да бар, миңа бер нәрсә кирәкме дип. Төп хата. Хатын-кызлар кияүгә чыгалар да булды. Мин бит кияүдә, балам да бар. Һәм инде үземне ничектер гомер буе шулай өйдә утырып, бала карап, иргә ашарга пешереп, кирләрен җуып, үтикләрмен дип уйлаганмындыр инде. Туктале, кайчандыр менә кич белән мәсәлән, шулык ничектер чәчләреңә көдрәләр ясап, матур күлмәк киеп, кайдыр чыгу теләге синдә гомумән юкка чыкты, әйме? Булгалыйдыр инде ул вакытны мин концертларга, теге концертка куядыр, дус-кызларың белән чыгып керергә. Ансы инде онытканга бер, ярты елга бер тапкыр шулай гына, һәм инде ансы инде ул вакытны бизәнеп торгач, иремдә әйтеп, менә син минем кырда шулай йөрмисең, матур иттереп, ник шулай итмисең, менә каядыр барасың матур киенеп, миңа синең вниманиең җитми дип. Аны да аңларга була, шулай бит. Чөнки ул бер кызны кияүгә алган, ул матур, ул шундый теге бизәнеп, матур итеп биргән, киенеп үз артыннан карап, ана соң аны кияүгә алады, һәм әйтәләр бит ир-атлар, теге хатын-кыз 100%-ка үзгәреп куйды дип. Анда да шок, ул бит шок кичерә. Бар да тәмле, бар да җыештырылган, бала да өйдә каралган. Ир-атларга бит аңа фейс та кирәк, тышкы кыяфәт. Һәм инде анда тордык, без 3 еллап Шалада яшәдек. Һәм инде бер вакытны мин шулай уйлап утырдым да, туктале, булай яшәп булмый. Син төшенкелеккә берлә барасың, баткаклыкка бату дигән аңлата. Безнең ир белән дә аралар бик суынды, ничектер сүзгә килә башладык, бик еш иттереп. Һәм инде ирем дә вспыльчивый әйләнде, шундый итеп инде. Балага да миннән нервлы вакытта аңа да эләгә башлады. Һәм инде мин үземне кулга алып, иремнең туганына яздым. Казан шәһәрендә яшәгән апасына, һәм инде аның белән советоваться итеп, ул әйтте, әйдәгез, мин сезгә бераз булышам, поддержать итәм. Казанга күчегез, яңа тормыш башлагыз, сез гомер бакый анда яши алмыйсыз. Мин инде ике уйлап тормадым, сразу ризалаштым, әйтәм, ярар. Мин риза, иреме инде әйттем, яки күчәбез, яки без инде айырылабыз. Булай яши алмыйм. Майда безгә ипотеканы одобрили, без уже августта яңа фатирга күчеп, Аллага шөкер, ашлар үткәреп, шулай яңа. Ходай барсын да бирә сезгә. Аллага шөкер. Бар да яхшы кебек монда, әйме? Нишләп менә хәзер менә бу атмосфераны, мөхитне алыштырганнан соң нәрсәдер селкенеп куйган кебек булмадымы соң башта? Мин монда күчкәч инде карыйм, аның туганнары да вроде минем кебек авыл кызлары, шулай ук эшләп үскәннәр. Шундый ук авыл, ябай гына авыл кызлары. Һәм инде мин алардан нәрсә белән кәмсең? Үз-үзләрен карап кына йөртәләр. Беренче очракта үзләрен яраталар димәк. Миңа мин кемнән кем дип, шуннан иттереп сезгә хат язырга булдым. Молодец. Димәк, әле бит тагын бер момент бар, син эшкә чыгарга җыенасың тиздән, әйме? Һәм эшкә бит инде син алама итеп чыга алмыйсың, теге чәчләр була тилкән, сузылган, җыелмаган. Әлбәттә син ялт итеп чыгарга тиерсең һәм иң беренче чиратта ирең өчен менә йолдыз булырга тиерсең. Ирең сиңа карап сокланып торсын өчен. Шуңа күрә Казанга күченеп килдегез, яңа тормыш башладыгыз һәм яңа тормыш башлар өчен яңа образ гына җитен. Ралия килде дә иң беренче әйтеп миңа айтты, чәчкә тимәбез инде, яме чәчем узын, чәчемнең төсе кара инде, аңа тимәбез инде. Менә мондый сүзләр булырга тиеш түгел, Ралия. Тимибез, калдырыйк инде. Без үзебез белербез нәрсәне калдырырга, нәрсәне кисеп ташларга. Син бүген безгә килдең, син бөтен проблемаларыңны онытасың, безгә тулысынча ышанасың һәм безнең белән бер көнне үткәрәсең. Килештекме? Ралияның нинди булып үзгәрәсен сез безнең артыбыздан карап тора аласыз. Бу Мин тапшыру Яңа гасыр телеканалында һәрбер үзгәреш этабын без сезгә күрсәтеп барабыз. Киттекме, Ралия? Киттек. Кызлар, сәлам. Сәлам. Бу Ралия утыр. Ралия утыр һәм таныш. Бу безнең визажистыбыз, сиңа матурлык истәячәк кызыбыз Алсу. Синең сул ягыңда чәч хәвәс Гөлүсә. Кызлар Family Style матурлык салонында эшли, алар чын команда һәм алар бергәләшеп, хәзер сиңа яңа образ булдырырга ярдәм итәрләр. Гөлес фотоларда караганда Раилә гел бүтән кеше кебек. Чәче дә, төсе дә, чәченең төсе
бит yüzü de gül biten kibik Yolda plus 5 yaş çünkü ona çolka bilen. Әйе, чолка белән. Anda Raliye apay ol. Әйе. Endi çolkasını alıp koyga jingileyip gitti. Әйе. Lekin mene bu qora tüs. Şeşinin mene şulay milyon bir şeş bulup başlayayım. Onun için basa, meni basa. Mene ağa qorap turib arayım işleptir. Ağır tugul mu bana kadar şeş bilen işe? Ağırraktır şu. Subhanallah. Hamı bir de natural tüs. Ulanın özünün tüsü. Gülüsem de qoryalas şeşinin sıfatın. No ahırımında ulgen indi mene. Bunu keserge kerek. Bu minimal uzunluk keserge kerek uzunluk. No jingileytip jiberibіз. Jingileytir için anda bir türlü usulları da vardır, değil mi? Райленин шешені куе, шуңа біз әзірәк қолымлығында олабыз, но хәзір филировочный ножницы белән эшләмибез, простой ножницы белән юкартабыз. Ничек дип атала ул? Слайдинг. Слайсинг дип атала. Менә шешеңне җыеп куя әлеге. Кызлар, мин Ралиянең шешен үзгәртү ягындаймын, ләкин кыска итеп кисеп теге малайларныкы кебек калдырырга кирәкми. Чөнки аның үзенең дә холкы нәкъ малайларныкы кебек. Теге алдым, бәрдем, суктым, әйдә үзем эшлим дигән име. Һәм менә бу каралыктан котыласы килә. Менә беләсең, менә йөзне ачасы килә. Кашны әзрәк кенә яктыртасы килә. Күрәсең, менә мин кулларны куйдым. Ул инде ачылып киткән кебек, име? Ну нәрсә дип әйтәсең инде? Башкортстаннан Макияжга килгәндә кара төсләр белән смоки ясамас идем, чөнки ул аңа яшь өстәр иде. Һәм мин аны якты теге алсу төсле теннәр белән тоже күрмәм. Потому что аның шундый шәнәп характеры күренеп тора. Ну, син кашында кисәсең ахрысы, име әзрәк? менә Чөнки менә Кашны ул өчен тырпаеп. Сез беләсезме, то что ярамый кисергә? Ярамый. Һәм лучше әле менә теге ел барган саен яңа тенденциялар чыга, лучше сезгә долговременный укладка ясатырга. Хәзер бит ул бик модалы укладка ясатып өскә тарап кую булай иттереп. Без самый Бөтен кеше каш үстерәм, дә кеше каш кисә. Всё. Димәк, Гөлүсә безнең менә Гөлүсәне куркыталар, аны кайбер килгән героинялар тимәге шешемә дип. Гөлүсә курыкмыйсың, әйме? Үз сүзеңдән ныктыр. Шешне ничек күрәсең, шулай итеп кыскартасың һәм ул яктылык истесе килә. Ачык төсләр истесе килә. Әлбәттә, ул бик озак вакытны алачак, чөнки уйлап карагыз, калын, кара, шеш. Ләкин без монда Ралияны үзгәртергә дип җыелдык. Безнең команда бу эшне башкарып чыгачак, иманым камил. Күзгәләрне каплагыз, кызлар, эшкә керешәбез. Без күзәтәбез, дуслар, күзәтәбез. Минем башта шеш калдымы? Ралия тапшыруга килү белән шешенә тимәүләрен үтенде. Хатын-кызлар, төп үзгәреш ул нәкъ менә шештән башлана да инде. Софи Лорен сүзләрен искә төшерик әле. Хатын-кызның дөрес сайланган прическасы аның көнен булдыра. Көнен генә түгел, тормышын формалаштыра дигән ул. Әйе, күбебез бер төрле прическа, бер төрле шеш төсе белән йөреп күнегә. Һәм үзен икенче төрле итеп гомумән күз алдына китерә алмый. Шешләренең озынлыгын югалтудан курка. Шеш кисергә куркып торган хатын-кыз үз тормышында берәр нәрсә үзгәртә алачакмы? Юк, әлбәттә. Безгә киләсез икән, экспериментларга, яңалыкка әзер булыгыз. Монда сезне чын профессионаллар командасы каршы ала. Һәркем үз эшен җиренә җиткереп башкара. Ралияның шеше әзір дергә була. Без шешен әзгенә кистек, буядык, маска ясадык. Безнең хәзер шеш ялтырый, куерган кебек. Шушында шешне саклап калыр өчен мин киңәш итәр идем, ефәк тышлы мендәрдә йокларга. Ефәктә 18 алыштыргысыз аминокислоталар һәм аксым бар. Бер төн эчендә сезнең шешләрегезгә ялтыраган кыяфәт керер һәм бу ялтырар өчен спрей кулланмышы ирешелә. Шулай ук ефәк шеш очларының киселешен туктата, шешләрне шияләндерми һәм укладканы икенче көнне дә саклый. Әгәр сезнең тирегездә проблемалы җирләр бар икән, һичшиксез ефәк мендәр теше сайлагыз. Ефәк һаваны бик яхшы үткәрә. Шул исәптән тәннең температурасын саклый. Димәк, сез ишемисез һәм тирләмисез. Климат контроль нәкъ менә сезнең йокы урынында.
Достар, көріп тұрасыз, біздің визажистіміз Алсу Галиулина инде өзінің ішін башлап жіберді. Ол мұнда Ралияны безендіре. Нәрселер болашақ, ненде ерек түслер қолланырға ойлап тұрасыз? Мен Ралияға более пастельный төсләр сайладым. Чөнки онарга бик тә яқты һәм караңгы төсләр кирлешми, караңгы төсләр аны картайтып җибәрәм һәм шуңа нюдовый макияж ясыйм анарга бүген. Қошында біраз ғына ошырға керек. Ошырға керек, тырышып карыйбыз, чөнки аның үзенең татуажын бик тә шундай насыщенный карайтып ясаганнар. Яшерә алганча яшерәбез инде без. Бүтән татуажны да ясатырга кирәкми. Һәм кошыңны үстерергә. Син блогерларга язылганмы Инстаграмда? Карале, аларның бөтенсендә бит намды кош, һәм алар булмаган кошларны да тырпайтырып тургызырга тырышалар. Булмаган кошлар, һәм дә булган кошларны әрәм итәләр. Ихтибар итегез, шәчләргә монда инде төс кергән. Хәтта Гөлүзә монда шундый йомшак кына дулкыннар да ясаган. Һәм менә бу төс безнең Ралиянең кара шәч төсен җиңеләйтеп җибәргән. Инде тулы картинаны сез берничә мизгелдән карый алырсыз. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Бу мин тапшыруы, үзгәреше таплары дәвам итә. Уңышлар кызлар. Хәзерге вакытта без Ралиягә микрофоннар эләбез. Ул үзенең эмоцияларын безгә җиткерә алсын өчен. 1 сәгать дәвамында, юхат 6 сәгать дәвамында Ралия күзгә карамый утырды һәм ниһаять ул хәзер үзен күрә алачак. Үзен һәм кыскарган чәчләрен Ралия утыр. Булды бұрылабызмы? Ралия безгә нинди булып килгәнлеген исегезгә төшерә торыгыз һәм нинди булып кайтып китәчәк. Карагыз. Пам! Шиберкейме? Меня истыйлар переполняет, мен просто үземне танымыйм. Шалтыраталар да бүген. Уже шалтыраталар. Син беләсеңме, кем копия, кем татар эстрадасында Ясмин дигән җырчыны беләсеңме? Ишеткән бар. Ясмин. Копия менә безнең әле режиссерыбыз монда чыгарыр аның фотосында тамашачы чагыштырып карасын өчен. Рәхәтме? Җиңеллекме, Җиңеллекме? Җиңеллек. Күрәсеңме, менә бу Гөлүсә, син бик дөрес эшләгәнсең, менә бу дулкыннар көдрә түгел, зинһар өчен бу тамагыз, име? Чөнки көдрәләр нәмдә колхозчы көдрәләр мышлы була. Менә бу җиңелчә дулкыннар, алар сине нәфисләндереп җибәрә. Менә бу малай шалайлыкны алып бәрә. Һәм менә булай торып күрәсеңме, әкрен генә күпертеп кую, әкрен генә менә монда бер приколка белән генә эләктереп кую, ул сине шулай йомшарта. Меньше всего ожидала менә шундый эффект булыр дип мин, не знаю, я еще не верю, что мин әле ышанып бетмим, бу минем чәчләрем дип мин әле ничектер. Стильно. Да. Стильно. Һәм күрәсеңме, ак түгел, син ак булыр дип курыкканың, без әлбәттә инде теге элекке елларда эшләгәннәр бит, миллированиялар, теге аппак иттереп ямсып, теге буй торалар. Алай түгел. Гөлүсә бик яхшы эшләгәнсең, менә әкрен генә ул күренер-күренмәс кенә кояшта шулай ялтырап, кара чәчеңне, басыңгы чәчеңне бераз җиңеләйтеп күрсәтәчәк. Елмая. Син бит шибәр, кырын шибәр. Һәм ниһаять әзрәк кенә караңгы йөзеңне ачып җибәрдек. Безнең стилистыбыз инде образлар әзерләп сине көтеп тора. Калдырып күзгә анда әзрәк кенә ияләшсен образны. Я бы сама мин мондай неге, как бы не пошла бы никогда. Да. Достар, тапшыруның иң соңгы этабы әзер образларны сезгә тәкъдим итү. Лилия Исмәгыйлова инде безгә образлар әзерләп куйды. Прическа белән, чәч белән, мейкап белән тулы образ нинди ул? Менә хәзер без сезгә күрсәтә алырбыз. Димәк, игътибар белән беренче образны каршы алабыз.
Ралия Кояш кебек матур бу күлмәктән. Мин бу очракта шундый принтлы яулыкларны да алып куймаска булдым. Шундый яулык ярдәмендә без инде сары төстәге күлмәкнең тагын да актуаль икәнен күрсәтәбез, аны тагын да кулланылышта күбрәк булганлыгын күрсәтәбез. Джинс куртка инде безнең әлбәттә кирәкле, ул безнең базовый гардеробта була торган әйберләрнең берсе дип әйтим. Аның төсе инде сезнең үзегезгә ничегрәк якын, шулай сатып ала аласыз. Biz professionallar komandası yanına hazır indir Aliye'nin tuğanları kelip koşuldu. Tügelerek etsek iri hem tağın iki şiberkayını göremin. Eydek izalar yanına yakınırak kelip alır ile tanışı. Ruslan, isen misiniz? İri. Ruslan tanıştır bu kızlar bilen. Bu iki kız, şiber matur kız, benim iki tuğan singlim. Tenzile bilen Landır. Tenzile bilen Landır. No, көрерге әзір mi xatınını sen Ruslan? Men bikte dolqinlanam, bikte ko'rasim kela. Ну, xabarsında көріс, yaraymi? Raliye biz seni kitemiz, rahmet. Şeşin көресizmi? Şeşine biz şunday sezilir, sezilmez güne tüsler de üstledik. Hem olanın qoralığın birazgına bitirdi. Mena bik işi, men uylarımda şu alayında etirge söz tavamın. Biz ana şunda patsanka YouTube'da kaldırdık көресіз, мегендер кроссовкасы да бар, курткасы да бар. Ләкин менә бу күлмәк, менә бу шешендәге дулкыннар аңа хатын кыз мөлаемлеге исти. Менә шул җитмәйде аңа. Нәрсә инде монда артта җыеп куйдың да джинсы киеп куйдың. Булды, малай. Ә монда менә кыз шунда. Biz indi şundan da Raliye'ni gül şunday spatsanka obrazında көрәдірек, джинсы, şalvar, futbolkalar. Менә ул изюминкасын калдыргансыз, тик барбер менә шундай принцесса леди булып чыкты бүген. Без яз көне битендә бөтен кызлар ниндидер үзгәреш хисе белән яши. Шуннан да бу үзгәрешләр бик Ралиягә килешә. Сезнең командага зур рәхмәт. Соңгы этапта героиняларны каршы алырга туганнары килә. Барысы да яңа образны яратып каршы ала, сөенечләреннән елмая башлый дип уйласагыз, ялгышасыз. Туганнарның кайберләре яңа образны кабул итә алмый, дәшми кала, яисә камердан тыш герой белән икәүдән-икәү калгач, канәгатьсезлекләрен белдерүчеләр дә бар. Бу образда мин менә әзгенә аксессуарлар истәр идем аңа. Олкалар, агачтан ясалган ак төстәге олкалар бик тә туры киләчәк. Һәм инде менә шешеңне кыстырам дигән очракта да син белән инде яулык белән теге принтлы менә хәзерге актуаль шундый яулык белән бәйләп куйсаң, теге ленточка кебегеме, ул сиңа бик тә килешәчәк. Ruslan, kışakla yarı. Ну, Руслан, ұяла. Алсы өйтен ішінеп шапшып ұбышмәділер аларды. Алсы берер мұнда ден қарышын. Міне, әлігі қызыл күлмәңі туры кетіріп, қаралы біз сеңа ненді шешек сайлаған бізген. Бұл қатта гүл һәм бұл мәхәббәт гүлі. Сіз мұны өстіріп ала берсәй ме, ғайләгізге тағын да бәқіт істәлсін. Біздің командадан қабыл етіп алыр. Мин ничектер әле бу образга өйрәнмәгән. Минем шундый озын чәчләрне кисәк кенә кыркып ташлагач, мин каушап та калдым. Ничектер куркып та калдым. Туганнарымны күргәч бик тә дулкынландым. Алар ничек дулкынланырлар хәсин монда күргәч камерадан. Сезнең төркемегезгә бик зур рәхмәтлемен. Ничектер мин инде сезгә хат язганда, сезгә мөрәҗәгать иткәндә мин уйламаган идем, сез мине чыннан да чакырып, мине ничектер үзгәртерсез дип рәхмәт. Мин инде бу минем өчен бик зур эксперимент. Минем инде шулай Казанга күчеп, үземне кулга алып, яңа тормыш башларга, яңа ничектер үзгәрешләр кабул итәргә мин әзер дип үземне хис итәм хәзер. Һәм инде мин яңа ачышларга, яңа үзгәрешләргә, яңа көчләр белән тотынам. Молодец. Молодец. Аның хулқы шундай барысында булдыра торган, ул шалт кискән дә бөтен үткән тормышын кискән дә Казанга килгән. Шалт кистек атты һәм яңа тормышка юл. Хәзер инде син беләсеңме, чәчне бер кайчан да артка җыеп йөрмисең. Үтеге иртәгә кайттың да тагын кире җыеп куйдың түгел. Руслан кызлар сез әйбәтләп күзәтәсез. Ул чәчен менә гел шулай дулкын ясыйм, ул тузгытып куям, менә ике яктан да тоташтырып куям. Ну чәчем менә булайрак йөрергә тиеш, ярыймы? Һәм үз максатыңа туры бар.
сенің міне деген ерім бар. Қарау сеншік ауызыңа қарап тұра, елмайып қына тұра, еме? Сізге матур етіп, бірге бәқіт дейтіп, ешерге Құдай насып етсін. Елмай, көбірек, елмай. Сен елмаясың, һәм сеңа міне бұл тұрмыш, бұл кішілер, нәқ шул елмайы біле жауап қайтар. Сен ашық болсаң, сеңа дүнияда ашылашақ, ярым. Достар, мен Гүлә Сәфәрова, һәм шын профессионалдар командасы сіздің біле сау болашабыз. Бұл мен тапшыру еді, Яңа ғасыр телеканалында.